Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. 27 октябрь чаршамбы иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга көн буена җитәрлек яхшы кәеф телибез. Яңа туган көнне елмаеп башлык. 27 октябрь ниләр белән истәлекле? Бергәләп барлык. 2005 елда ЮНЕСКО оешмасының Генераль Ассамблеясы 27 октябрьне халыкара аудио һәм видео мирас көне дип игълан итә. Төрле фильмнар, радио һәм телевидение тапшырулары аудио һәм видео мираска керә. Әлеге төр документлар 20 гасыр башында киң кулланылыш ала. 1951 елның 27 октябрендә Канада университетында Геральд Джон җитәкчелек астында дөньяда беренче тапкыр радио нурланыш кулланыла. Бүгенге көндә нурланыш терапиясе онко авыруларга каршы торучы иң алдынгы ысулларның берсе булып тора. Сез беләйдегезме, статистик мәгълүматлар күрсәткәнчә, чаршамбы көнне Инстаграмга һәм башка социаль челтәрләргә керүчеләр саны бермә-бер артыграк икән. Шуңа да бүген үз сәхифәгездә берәр фото яисә видео урнаштырсагыз, һичшиксез бик күп каралулар һәм лайкларга лайк булырсыз. Ә бәлки йылдызлы Инстаграмда да урын алырсыз. Йылдызлар тормышының иң кызыклы мизгелләре йылдызлы Инстаграм сәхифәсендә. Әлеге сәхифәне сезнең белән бергәләп күзәтербез. Бакча эшләрен бетереп, инде кар яуганын көтсәк тә, җыясы җимешләр бар икән әле. Ул да булса миләш. Җыю ысулларының яңадан-яңаларын күрсәтеп торганда, җыюы да күңелле. Миләш турында бик күп шигырьләр язылган, җырлар иҗат ителгән. Ә Данир Сабиров репертуарында нинди җырлар бар икән? Җырчы, гармунчы Әлфис Галиуллинга баянчыларны тыңлыйсы килә дип язган бер язылучысы. Артист кеше аптырап тормаган, махсус шушы мөрәҗәгатькә оста гармунчылар белән видео яздырган. Ришат Фазлы Әхмәтов та концертыннан бер күңелле, дулкынландыргыч мизгелен Инстаграм киңлекләренә урнаштырмый кала алмаган. Җәмәгать, Ришатны кияүлеккә аламызмы соң үзебезнең районга? Җәмәгать, аламызмы? Булай булгач алабыз инде. Көчле алкышлар белән алабыз. Әйдәгез. Әле кыш җитә дигәннән, кышка утыныгыз әзерме? Җитешмәгән булсагыз, хәстәрләүнең җиңел ысулы бар. Сезнең белән дә рәхәтләнеп бүлешәбез. Иң соңгы Инстаграм яңалыклары йылдызлы Инстаграмда. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Студиябызның бүгенге кунагы белән танышыр вакытта килеп җитте. Күптән түгел ул үзенең 70 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Ул Татарстанның халык артисты Искәндәр Биктахиров. Искәндәр Исмәгыйль улы Биктахиров 1951 елның 12 октябрендә Чирмешән районы Югары Чыхтай авылында дөньяга килә. 1980 елда Казан химия технология институтын тәмамлый. 1982-84 елларда Казан консерваториясында Зөләйха Хисмәтуллина классында белем ала. Искәндәр Биктахиров төрле елларда Татар дәүләт җыр һәм ю ансамбле хор артисты, Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе эстрада бүлегенең солист-вокалисты, Казан шәһәр филармониясе солисты булып эшли. Ул үз иҗатында татар халык җырларының үзенчәлеген тирәннән аңлап, аларны башкаруда яңа алымнар эзли. Аңа фольклор музыкасының бөтен нечкәлеген тоеп, халык лирикасын күп яклап ачу сәләте хас. Әллүки, Зиләйлүк, Туган тел, Тәфтилләү, Уйлану, хатлар язам кебек күп кенә татар халык җырлары Искәндәр Биктахиров башкаруында яңача яңгыраш ала һәм аеруча популярлык казана. Искәндәр Биктахиров Татарстанның халык артисты.
Искәндәр әфәнде, исәнмесез? Ничек хәл-әхвәлләрегез? Аллаға шөкер, барлык тамашачыларга да кайнар сәламнарымны җибәрәм. Россия бер каналыннан аерылмагыз, каналны гел карап утырыгыз. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә без дә сезне гел Instagram сәхифәсеннән күзәтеп барабыз. Хөрмәтле тамашачылар, әгәр дә белмәгән булсагыз, Искәндәр Биктахировның үзенең социаль сәхифәсе бар Instagramда. Шуңа күрә сез дә матур концерт тамашалардан әлеге матур фото-видеоларны карап бара аласыз. Әйе, менә беләсезме, менә шушы фото-видеоларны караганда шуңа игътибар итте. Менә бик күп язылучылар сезгә комментарий калдыра һәм комментарийлар шундый иштәлектә: ничек итеп сез яшь каласыз? Менә шушы яшь калуның сирен белә алмый азапланалар инде. Бәлки менә бүген сез әлеге серләрне шишәрсез. Беренчедән, табигатым белән шулай, әти-әнинең 12 баласы булган, мин 10нчы бала. Инде өлкәннәр арасында бер 4 бала вафат булган, 1 яшькә кадәр үк 8 бала үстек без. Ансының да тәэсире булгандыр. Гел хезмәттә үстек. Бер эшсез тормадык. Авыл көтүләре, чират көтүләре булмасын, колхоз көтүләрен бирәләр безгә, ат белән, арба белән шунда урманнарга барып, урманнар янында көтүләр ял иткән чагында, урманнарга кирип җиләкләр җыеп, җырлап йөрүләр дисеңме? Табигатымнан гел шулай булдым мин. Хезмәттән аерылмадым. Гел нәрсәдер уйлап табып, нәрсәдер эшләргә тырыша идем. Шуннандыр инде соңга таба да артист хезмәтенә, сәхнәгә юл алгач, үз рәвешеңне сакларга тиеш дип саныйм мин. Һәрбер җиршә ират булмасын, хатыгыз булмасын. Ул матурлыкка сөйнеп, йөзен матур иттереп, рәвешен спортсменнар шикелле һәм ашау ягында чамалы иттереп. Әле һәрбер кыйммәтле әйберне ашау дигән әйбер, ул кыйммәтле әйбер, әйбәт дигән сүз түгел бит әле. Менә шуңа күрә дә инде мин хәзер дә шулай, бер инде эшсез тора алмыйм, бер генә дә мизгелдә дә тик тора алмыйм мин. Шуңа күрә дә инде хәтта чалбарымның үлчәме дә үзгәргәне юк, еллар менә. Ничә еллар менә шулай. Егетләрчә үз рәвешемне тотырга тырышам мин. Әйе, бик файдалы киңәшләр, чынлап та Бик файдалы киңәшләр, әлбәттә. Табигать белән гармониядә булу, димәк, инде сезне яшь күрсәтә. Тагын бер сүз әйтим әле. Үз алдымда яшь егет булып, минем яшь чактагы бер кыяфәтем тора. Шуңа ничектер үземне ниҗәлеп итеп, ориентир ясап инде. Шуңа карап торасыз. Шуңа карау күз алдына китерү, беләсезме? Әйе. Күп кенә авыр мизгелләрне алып куя. Шуны искә төшереп аласың, гел булмаса да. Үзенә күрә ул сине менә тартып үстереп тора ул. Менә бик күп нәрсә белдем үзем өчен дә. Бу йога системасы кебегрәк булып чыга. Әйе, менә 70 яшь ул ир-ат өчен тормыш тәҗрибәсе тупланган бер чор гына. Тормыш китабыгызның 70-нче битенә күчтегез дип әйтергә кирәк инде. Һәм әле алга табада никадәр укылмаган битләр, юллар бар. Искәндәр Биктахиров исемләнгән китапта гомерен татар җыр сәнгатенә багышланган йылдыз турында. Менә шундый сүзләр китерелә әлеге юлларда. Хәзер әйдәгез карап китик әле сезнең бер чыгышыгызны. Бу әлбәттә инде сезнең яшьлегегез чәчәк аткан елларда төшерелгән видео язма. Рәхмәт. Ничәнче еллар булды икән бу, Искәндәр әфәнде? Бу бер 30 еллар элек инде язылган язмалар. Әйе, менә бит. Әйе. Сезнең менә алда сайлау юлы булган бит. Сәнгать юлынан китәргәме? Без инде менә видео язмада әйтеп киттек. Сез бит инде химия технология институтын тәмамлагансыз. Белгечлегегез буенча сез белүмчә механик, әйеме? Әйе. Сайлау юлы бар иде, әлбәттә, әмма ләкин күңелемдә һәрвакыт җырга омтылыш, җырчы артист юлына басу, шул юлга кирип китү иде. Ләкин аны кычкырып әйтеп булмый, бигрәк тә безнең якларда ул эш белән мәшгуль кешеләр арасында мин артист булам дип әйтү гомумән мөмкин түгел, гомумән кабул итерлек әйбер түгел иде ул. Менә әкренләп менә шулай
3 курс Леногорскда укып, кичке институт, аннан максатым Казанга ничектер эләгү, студентлар арасы булмасын, каядыр ниндидер чыгышлар булмасмы дип, шул җыр белән самлап килеп кердем дә, һәм укуымны шунда параллель рәвештә дәвам иттем. Менә сез бит бөтен йөзегез, бөтен килеш килбәтегез белән дип әйтергә кирәк, сәхнә өчен туган. Менә ул елларда менә без инде карап киттек, шуны матур итеп, ялтыравыклы киемнәрдән чыгып басасыз сәхнәгә, әйме? Менә ничегрәк карадылар ул чырларда сезнең иҗатыгызга? Ул ялтыравыклы киемнәр белән чыгу минем хәрәкәтчән булуымнан, матур дәртле җырлар җырлавымнан, ул аннан соң ул андый әйберләрне бик табып та булмый иде әле. Ул материалларны булмасын ирләргә, булмасын хатын-кызларга каядыр гастрольдә җиргәндә ательеләргә кирип сорап ала идек без. Кибеттә юк та юк инде, үзегез беләсез. Һәм менә шулай итеп ул үзенә күрә бер сәхнәне бизәү, теге бизәкле конфет шикелле үзенә күрә ул кулай күренеш иде ул вакытларда. Хәзер инде костюм чалбар да майка белән чыгалар, кроссовка белән чыгалар. Ул бит әле матурлыкны түгел бит, урамда һәрбисеннән күрергә була. Артист кеше, җырчы кеше, бигрәк тә яңа яшь чыккан кеше тавышы белән булмасын һәм килеш килбәте белән булмасын, аерылып торырга тиеш. Менә шундый юнәлештә барайым мин. Бик дөрес сүзләр. Менә безнең дәүләт телевидение фондында сезнең бик күп язмаларыгыз саклана. Кайсысын карасаң да сез микрофоннан башка җырлыйсыз. Микрофон тоту үз-үзеңне шикләү дип әйткәнсез сез бер әңгәмәгездә. Менә табигать сезгә бай тавыш бүләк иткән. Аллаһка шөкер. Әлеге талант кемнән килә? Әйткәнемчә, табигатымнан безнең нәселдә әни дә шыңгырап кына көйләп йөри иде. Аннан соң әти гармунда уйнап, арча көйләрен уйнаганын хәтерлим. Абыйлар, баяннар да уйнадылар, апалар җырлыйлар, бийләр. Менә шушындый нәсел без гомумән. Колхозда берсе дә калмады дигәндәй барыбыз да читкә таралдык инде. Һәм менә шушы җырлы биюле нәселдә мин үскән кеше буларак, гел менә шушы тормышка, шушы юнәлешкә омтылдым. Минем уемда гел эшемдә генә булган уем инде ул дөнья буйлап йөрермен төсле тоела иде. Менә шулай булып та чыкты. Хәзер сәнгать өлкәсендә күп илләрдә, чит илләрдә булып, халык көйләрен, менә эстраданы җырлап, менә шулай итеп эшемне дәвам итәргә насыйп булды. Сез бит төрле телләрдә дә җырлыйсыз, әйеме? Нинди телләрне беләсез сез? Әлбәттә, мин әзерләдем, менә Әлфия апа мисалында булмасын, эстрадада минем үзбәк җырда барыгал, таҗикның да әйсәнәм дигән җыры, төрекнең дә җыры булды. Һәм шулай менә 1-2 ел элек Илһам Шакировка багышланган зур гына концертка чакырып алдылар. Илһам Шакировның җырларын башкаручы итеп, анда Имәннәр шаулый, хушалымнарны җырлап, Италиядә бу Рим шәһәрендә булды. Итальян җырында җырладым. Стасер ноно мемасалман тато теладера. Менә шундыйрак. Итальяннар бик кабул иттеләр матур итеп. Беләсезме, Искәндәр әфәнде, бала чакта бит ул матур хатирәләр кала, әйме? Һәм менә минем бала чагымда шундый матур бер хатирә булып калган дип әйтим инде, әйме? Сезнең ак яулыклы әнием җыры. Әйе, менә ул гел аны телевидениедән тапшыралар иде, әйме? Менә әлеге җырны башкарганда сез нинди хисләр кичерәсез? Һәм әле дә башкарасыздыр ул җырны, әйме? Әлбәттә, аны гел онытмыйлар. Аны сорыйлар һәр вакыт. Концертларда мин җырларга тырышам. Инде ул булмаса, әниләргә менә шул җырны җырладым да, хәзер әниләргә багышланган башка җырны дип акапелла булса да җырлап алам. Әлбәттә, инде бу җыр сезнең туган елларга туры килгәндер, бөтенләй балачак елларына туры килгәндер. Ул бик нык популяр булды. Луиза Батырбылары кие. Һәм дә инде ул минем өчен дә бик зур дәрәҗә булды, чөнки ул җыр кабынып китте ул. Ул елларда бер җыр чыкса, бөтен дөнья тыңлый иде. Анда җырчылар күп түгел бит инде. Бер-берсен этә-төртә баручы бер нәрсә дә юк. Шуңа күрә менә шушындый җыр әлбәттә үзем бер уңышым булды ул минем. Искәндәр әфәнде, бүгенге иртәбезне бизәп, матур итеп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алга таба да очрашулар насыйп булсын. Амин, шулай булсын, кабат сезнең белән очрашырым. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, тапшыруыбыз азагында Искәндәр Биктахиров башкаруында ак яулыклы әнием җырын тыңларга тәкъдим итәбез. Ә без сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. Yaulığın dik kireşen
баш